Күренекле татар драматургы Тажи Гыйззәт, Тажи Кәлимулла улы Гыйззәтуллин 1895 елның 15 сентябрендә элекке Вятка губернасы Алабуга өязе, хәзер Татарстан Республикасы Әгерҗе районы Баржы Умга авылында туа. 1910 елга кадәр авыл мәдрәсәсендә укый. Әтиләре вафат булып, гаиләдә бердән-бер ир заты булып калган үсмер укуын тәмамламастан хезмәткә яллана. Бондюк, Воткинск заводларында 1913-19 елларда Ижевск корал заводында эшли. 1919-20 елларда Кызыл армия сафларында була. Анда үзешчән сәнгатьтә катнаша. Шул вакытларда шигырьләр һәм пьесалар яза башлый. Шуннан Самара хәрби округы сәяси идарәсе каршындагы татар драма студиясенә укырга җибәрелә. Аны тәмамлагач, 1 ел Оренбургта Кәрим Тинчурин җитәкләгән театр труппасында эшли. 1921 елда труппа таралгач, Урта Азия мәгариф оешмаларында эшли. Соңрак Казанга кайтып, Татар дәүләт театрында хезмәт куя. 1923-25 елларда Сембер шәһәренең татар клубында актер һәм режиссер. 25-29 елларда Алабуга һәм Мәскәүдәге татар театр труппаларында артист, режиссер һәм башка вазифаларны башкара. 1929 елның көзендә яңадан Казанга кайтып, 1955 елга кадәр Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында актерлык хезмәтен дәвам иттерә. 1942-44 елларда ТССР Язучылар берлегенең җаваплы сәркәтибе була. Тажи Гыйззәт татар драматургиясендә тирән эз калдырган әдипләрнең берсе. Әсәрләрнең үткен социаль юнәлешле булуы аны татар халкының милли һәм социаль изелүгә каршы алып барган көрәшенең ел язмачысы итеп таныта. Татар академия театрында һәм башка театрларда драматургның 37 пьесасы сәхнәләштерелә. Ул шулай ук рус теленнән дистәгә якын пьеса тәрҗемә итә. Тажи Гыйззәтне драматург итеп таныткан беренче әсәре 1922 елда язылган Талир Тәңкә драмасы. 1934 елда исеме Шаткылар дип үзгәртелгән бу әсәрдә Столыпинның җир реформасына каршы юнәлтелгән крестьян кузгалышлары яктыртыла. 1928 елда иҗат ителгән Наемщик драмасында 1861 елгы патша манифестына каршы крестьяннар чыгышы чакылдырыла. Сугыш чор әсәре 1943 елгы Ялкын пьесасында исә 1870 елларда татар авылларында дини изүләргә каршы башланган чуалышлар сурәтләнә. 1936-51 еллар арасында язылып, Ташкыннар исеме белән берләштерелгән Шомлы көннәр, Даулы көннәр, Данлы көннәр трилогиясендә татар крестьяннарының беренче бөтен дөнья сугышында 1917 елга февраль һәм октябрь революцияләрендә катнашулары тасвирлана. 1938 елда дөнья күргән Бишбүләк музыкаль драмасы гражданнар сугышы вакыйгалар турында сөйли. 30 елларда драматург илдә барган күмәкләштерүгә бәйле вакыйгаларга багышланган Ил үскәндә, Бөек борылыш, Бөгелеш, Көрәш, Ударник Мохтар, Җиңү бәйрәме, Мактаулы заман пьесаларын яза. Бөек ватан сугышы елларында халкыбыз күрсәткән батырлыклар Таймасовлар, Төнгө сигнал, Изге аманат, Шын мәхәббәт пьесаларында чагылдырыла. Сугыштан соң язылган Алсу таң, Бердән-бер бала, Үрнәк адымнар пьесаларында әхлак мәсьәләләре күтәрелә. Тажи Гыйззәт беренче татар музыкаль комедиясе Башмагымның либретто авторы. 1942 елда язылган бу әсәр Казан театрларында гына да 500 тапкырдан артык уйнала. Аны шулай ук элекке СССРның бик күп төбәкләрендәге тамашачылар яратып кабул итә. Матбугатта Тажи Гыйззәтнең күп санлы публицистик язмалары дөнья күрә. Ул шулай ук татар дөньясының күренекле әдәбият һәм сәнгать әһелләре Галиәскәр Камал, Шәриф Камал, Кәрим Тинчурин, Нури Сакаев, Хади Такташ, Гөлсем Болгарская һәм башкалар турында ихласлык белән язылган истәлекләр авторы. Хезмәт казанышлары өчен драматург ТССРның, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә лаек була. 2 тапкыр почет билгесе ордены белән бүләкләнә.
Тажи Гыйззәт 1955 елның 7 мартында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. Казандагы һәм Алабуга шәһәрендәге урамнарга аның исеме бирелә. Әгерҗе шәһәрендәге 3-нче мәктәп Тажи Гыйззәт исемен йөртә. Мәктәптә драматургка багышланган музей бар. Мәктәп каршында аның бюсты куелган.